Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктырта торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Бүтән дөнья татар конгрессы Пермь краенда. Үзебезнең татар мәктәбенә шушы котельняны кую, хактан да ул бердәмлек. Без 41 ел балалары фильмы төшерелә. Бер генә әсәр экранга чыга дигән сүз түгел, бәлкем әле аның дәвамында булыр. Чита татарлары белән таныштырубызны дәвам итәбез. Баба и Аби. А как каторжану представили, что мунда переслали, вот алар мунда ата борелись. Көрәшчеләр сәхифәсендә Илмир Төхвәтуллин. Ең зур җиңүем беренче тапкыр татар отуым. Вот мин аңа бик шатланган инде. Бу көннәрдә Пермь краенда Татарстан Республикасы премьер-министры, Бүтән дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев һәм Идел буе федераль округы делегацияләре булып китте. Әлеге чара вакытында төрле очрашулар уздырылды. Татарлар белән бәйле истәлекле урыннар барланды. Әлбәттә, инде татар халкының гамәл стратегиясын тормышка ашыру турында да сөйләштеләр. Милләттәшләребез белән очрашу мизгелләре Пермь крае Барда округы тол буйлары җирле телерадио тапшырулары иҗат төркеме әзерләгән сюжетта. Татарстан делегациясен олы юлдан Удик авылы борылышында да, урта мәктәптә дә милли киемдәге егет-кызлар шәк-шәк белән каршы алды. Кунаклар мәктәп белән танышып, укучыларның фольклор чыгышын караганнан соң газ котельнясын ачу тантанасы булды. Без мөрәҗәгать иткән идек Татарстан Республикасы президентына. Безгә булыштылар, менә шушы бүгенге алдыбызда котельный мәктәпне җылыта, шушы интернатны җылыта, спортзалны җылыта. Әлеге газ котельнясын төзүдә күп кешеләрнең катнашы бар. Аларның берсе якташыбыз Татарстан Республикасының атказанган икътисадчысы Элеонора Әбүбәкерова. Читтә яшәгән татарларны якын итеп, аларның проблемаларын үз итеп, ярдәм кулларын суздылар. Бик зур рәхмәт. Үзебезнең татар мәктәбенә шушы котельняны кую, хактан да ул бердәмлек. Икенче караганда, монда укучы балаларга, эшләүче укытучыларга, килгән әти-әниләргә, әби-бабайларга зур шатлык һәм файда һәм җиңеллек. Аннан соң Татарстан һәм Идел буе федераль округының башка төбәк делегацияләре Бардага юл тотты. Биредә алар күп кенә истәлекле урыннарны карадылар. Милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның Идел буе федераль округы җитәкчеләре һәм татар иҗтимагый оешмасы активы белән эшлекле очрашуы әлеге мәдәният үзәгендә булды. Стратегияны кабул итеп, бүгенге көндә аны милләттәшләргә җиткерү һәм үзебез аның буенча эшләү безнең иң зур беренчедән бурычлар. Вот сегодня этот документ выглядит очень стройным, очень красивым. То есть он действительно, вот вы говорили, если убрать слово татарин, оно касается каждого народа. Сезгә Башкортстан татарларынан, күп санлы Башкортстан татарларынан ялкынлы, кайнар сәлам. Саныйлар безне, саныйлар. Саный арыйлар. Иншааллах, 100 миллионнар саный аңлыйлар. Очрашу Пермь крае Дини нәзарәт рәисе Әнвәр хәзрәт Әбелаевның дуга укуы һәм туган тел җыры астында тәмамланды. Татар кино оешмасы Мөхәммәд Мәгъдиевның «Без 41 ел балалары» әсәре буенча фильм төшерергә җыена. Режиссеры Әмир Галиәскәров. Бу көннәрдә башкалада туктаусыз кастинглар үтә. Рольләрне башкаручыларны Казанның театр училищесында да, Татар кино мәдәният оешмасы бинасына игълан буенча килүчеләр арасында да эзләделәр. Ә фильмда төшәргә теләүчеләр сана бетергесез. Кастинг барышы белән без дә таныштык. Кастингка килүче һәркем сәләтен күрсәтергә ашыга. Фильмда уйнарга теләүчеләр Татарстан районнарыннан гына түгел, Россия төбәкләреннән дә килгән. Үзем дә татар телен бик каты яраткач, әдәби китаплар укыгач инде, шигырьләр дә язам туган телемдә һәм менә монда кастингта белгәч, монда килергә уйладым. Бу турыда Инстаграмнан белдем. Мин Казан театр училищесында укыйм, беренче курста. Зөлфия Закиров курсында, мастерская Зага. Бу әсәр миңа бик тә ошый. Ул сугыш елларының бөтен якларын ачыклый чөнки. Миңа бик ошады. Ләкин мин кызганычка русча бик күп сөйләшәм. Чөнки безнең мәктәпләрдә
татар телене телиләр бетерергә. Мине алсалар, мен уйлыйм, миндә була больше практика. Фәридә Идиятова катнашырга теләүчеләр исемлегендә беренче тора. Игъланны күрүгә үк телефон номерын җыйган. Бала чагында авыл сәхнәләрендә җырлап үскән, театр училищесына кергә теләгән. Хыялны тормышка ашырырга бер кайчан да соң түгел. Мөхәммәд абый безнең 8-7 еллык мәктәбен бетергән. Әнә шул торналар төшкән болыннарда чәчәкләр җыеп, 41-нче ел балалары йөргән урманнарда җиләкләр җыеп үсте минем балачагым. Шуңа күрә бүгенге кастингка килдем. Нәрсә әзерлисез бик каты? Тырышып. Без уны әйткәндә, без менә мин мәсәлән килгәнче белмәгәнем нәрсә анда сораганнарын да белмәгәнем. Бу бит инде импровиз бит инде, анда кергәч тә аңлап та бу нәрсә икән. Шуңа күрә менә шигырьләр әзерләп маташабыз, җырлар, нәрсәләр, нәрсә сөйләгән, сөйләшеп бастырабыз. Аларга җиңелрәк. Алар татарча шул театральное училищеда укыдылар. Мин юк, мин рус театрында хезмәт итәм. Бу рольдә дә үземне сынап карыйсым килә, актриса буларак. Мин килергә булдым, катнашырга булдым кастингта. Кастингның һәр көнендә исемлеккә 100дән артык кеше языла. Мөхәммәд Мәгъдиевның сөйләме бай, ул татар теленең нечкәлекләренә кадәр белеп язучы, әсәрләре халыкчан. Шуңа да кастингка килүчеләрнең татар телен белүе төп шарт. Без инде беренче тапкыр барып кайттык театральный училищега. Чөнки безнең әсәрдә, бу әсәрдә күбрәк безгә яшьләр, егетләр һәм кызлар кирәк. Инде без эшнең башын шуңа күрә шуннан башларга булдык. Бүгендә без һәрбер кешегә 3 минут бирелгән. Шушы 3 минутта без аларны карарга тырышабыз. Һәм дә шул карагач безгә тагын кемнәр ошый, без аларны яңадан чакыртып, аннары инде текст белән эшләп карыйбыз. Без инде бу әсәргә үзебезнең Татарстандагы барлык театрыбызның зур артистларында җәлеп итәрбез дип уйлыйм. Мөхәммәд Мәгъдиев без 41-нче ел балалары повестен 1960 елда яза. Басылып чыкканның 2нче көнендә үк әсәр шау-шу куптара, авторга популярлык китерә. Ул сугыш чорының авырлыкларын, тетрәндергеч вакыйгаларны уен-көлке, юмор аша ачып сала. Шул вакыттагы өйләрне, шул вакыттагы училище биналарын, шул вакыттагы булган дәфтәрләр, китаплар, бөтен әйбер шул вакытта булырга тиеш. Хәзер менә Арча районы белән бик тыгыз элемтәдә. Анда шул училище булган биналар әле дә исән. Анда хәзер әлбәттә аграрный колледж, ләкин менә сугыш вакытында шул биналарда бер бинасында ашхана булган, икенче бинасында тулай тарак булган. Менә шунда без барып кайттык, аларны кулланырга була, менә шунда төшерергә була. Әсәрдә Бөек Ватан сугышы чорында 14-15 яшьлек балаларның педагогия көллиятендә укулары, нинди генә авыр заманда да белем алырга тырышуларын күрәбез. Хәзерге яшьләргә яхшы үрнәк. Фильм 2 сериядан торачак. Февраль ахырында кышкы сәхнәләрне инде төшерә башларга да планлаштыралар. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Чита татарлары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бабай Айби. Алар каторжаны прицари шо монда переслали. Вот алар монда ата борылды. Көрәшчеләр сәхифәсендә Илмир Төхвәтуллин. Иң зур җиңүем беренче тапкыр татар отуым. Вот мин аңа бик шатланган инде. Чита татарлары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Узган тапшыруларда Байкал аръягы крае татарларының тарихы турында сөйләдек. Бүген сүз Новокургатай авылы турында барыр. Әлеге авылга 18нче гасыр ахыры, 19нче гасыр башында сүрелгән татарлар килеп төпләнә. Мәчет сала, хуҗалык тота, мәдрәсә оештыра. Ләкин бераздан салага сүрелгән руслар һәм украиннарны күчерәләр. Татар авылы икегә бүленә, ә совет чорында катнаш никахлар арта. Тау калкулыкларында милләттәшләребез ничә гомер итә? Ни өчен анда чиста татар гаиләсе юк дәрәҗәсендә? Айзат Шаймәрдәнов Новокургатай авылына юл тотты.
Новокургатай авылы. 19-нчы гасыр башында татарлар тарафыннан салынган авыл. Бар яктан ул менә шушындый тау калкулыклары белән уратып алынган. Бүген дә бирдә йортлар бар, авыл әле үлгән дип әйтеп булмый, ләкин һичшиксез ул үзенең кызганычка каршы татарлыгын югалта бара. Урамнар буш, машиналар монда сирәк күренә. Күбрәк монгол бурят токымлы сыерлар һәм этләр йөри. Халыкны кибеткә яисә суга барган вакытта очратырга мөмкин. Һәркемнең дә өенә су килмәй, кайберәүләрнең ишек алларында үз кыюсы бар. Йортларны утын белән ягалар, күмер өчен җайлаштырылган мичләр күпләрдә әле юк. Да якобы ж привыкли что-то. А это чем больше топить? Это уголь, юг. Такой утом был. А мы даже икмәк пешәбез. Галимҗан абый бу. Авылда 4нче буын вәкиле. Ерак бабасы Казаннан революция тарафдары һәм хакимияткә каршы булганга Байкал ары ягына сөрелгән дип сөйли. Баба яйби. А как каторжаны при царе, что мунда переслали. Вот алар мында ата борелись. Малой bizda был, бабай, шибко коп укудо. Всю ночь мог. Укудо, книжкалар был, как Коран, все укудо. Алхамдулиллахи раббил аламин. Галимҗан абыйның үз гаиләсе дә катнаш никахтан тора. Үзе мөселман, хатыны рус милләтеннән. Өйдә Коръән тора, икенче якта иконалар. Монда күпчелек татар катнаш гаиләдә яши. Шулай да Галимҗан абыйны авылның иң татар җанлы кешесе үз мулласы дип атарга була. Ул мәетне юып, соңгы юлга озатучы бердән-бер кеше дә әле монда. Дома сидел. Бу Ильяс абый, өйләнмәгән, маллар тота, сыерлары бар, абзар тулы кәҗәләр, ләкин сөтен эчмиләр, бары ит өчен генә тоталар. Шул акчага ул көн күрә, зарланмый. Гади кеше, шуңа интервью бирергә дә теләмәде. Новокургатай авылы Чита шәһәреннән 260 чакрым ераклыкта урнашкан. Чөнки сөрелгән татарларга шәһәрдә яшәргә рөхсәт итмәгәннәр. Бүген Новокургатайда якынча 500-дән артык кеше яши, шуларның 50-дән артыгы татар. Нигездә авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәләр. Гасырлар буе шаулап яшәгән татар авылы ни рәвешле үзенең аслын югалткан соң. Вот это вот верхняя улица, почти все были татар. Ой, нас много было татар, сейчас никого нету, даже выйти некуда, некому. Авылда 84 яшьлек Динә Җамалетдинова белән аралашабыз. Ул башка авылда туып үссә дә, монда 47 ел гомер итә. Ире татар булган, инде вафат. Үзе татарча аңлый, ләкин сөйләшмәй. В 50-х, по-моему, годах это с запада начали там украинцы сюда, белорусы ехать. Мама всегда к ней собирались, и она ходила. Вот по праздникам, по татарским, и все собирали. Курбан всегда. Байрам, курбан. Коней. А сейчас этого нету, ребят. Все семьи собирались, все праздновали. Сейчас даже татар-то ничего не осталось в деревне. Урыслаштыру нәкъ совет чорында башлана да инде. Иң элек авылда 2 колхоз корыла. Татарлар өчен Кызыл Йылдыз дип аталганны оештыралар, русларга аерым. Соңра хуҗалыклар берләшә, мәктәптә дә урысча укыталар, авылга башка милләт вәкилләрен китереп тутыралар. Шуның белән шул, авылда катнаш никахлар башлана. Әкренләп яхшы тормыш артыннан татарлар башка шәһәрләргә күчеп китә башлый. Татарлык тарихта гына кала. Ну вот эти вот камни, вот камень. Фундамент, что ничего здесь было. Иң элек Новокургатай авылында нигездә татарлар гына яшәгән, ләкин соңрак башка халыклар да килеп бирегә төпләнгәч, авыл шартлыча 2 өлешкә бүленгән. Уң якта нигездә татарлар яшәгән, сул якта исә руслар, бурятлар, украиннар. Авыл белән таныштыруны Андрей дәвам итә. Ул бүген Читада яши, ләкин тамырлары белән шушы авылдан. Җәйге каникулларда татар әбисенә кайта торган булган татарларның авылны ташлап китү тарихын ул безгә сөйләде. Отсюда все равно начали люди уезжать на учебу, кто-то. Там вот Комвольно-суконный комбинат у нас открылся в 70-х годах, по-моему.
там набирали этих, кто они, ткачихи, там, предельщицы какие-то, там ГПТУ было специально для них создано. Из деревень собирали, и отсюда тоже уезжало много девушек, туда вот уехало. Поэтому жениться не на ком стало-то, в общем-то. Мужики говорят, что не на ком жениться, потому что они уехали в город. Татар кызын таба алмауга үкенүче 80-не узган Самат абый. Үскәндә авылда татарча гына сөйләшкәннәр. Хәзер урыс йогынтысында яшәп ул татарча саный белүе белән генә мактана ала. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот бар сыер. Вот. Ничә сыер бар? 7 сыер. Я уже на третьей жене, третья русская. Ну вот, все русские. Татар же нет у нас, но где их взять-то? Бүген авылда 9 сыйныфлы мәктәп эшли, үз мәдәният йорты бар. Колхоз инде күптән таралган. Авылның тагын бер үзенчәлеге. Рус йогынтысында татарларның һәммәсенә урыс кушаматы бирелгән. Мулла Галимҗанын монда Олег диләр, Ильяс абый Игорь, Дина, Зина, Зинаида. А в этом году перепись населения. Кем запишете? С татарином? Татарином, конечно, татарином. Татары есть, татары есть. Раз мы родились с ними. Да. Оно и в паспорте татарин. Я свою веру всегда поддержу. Авылның иң тарихи урыны дип аның зиратын атарга буладыр. Тулысы белән татарлар җирләнгән урын. Монда борынгы кабер ташлары да күренә, ләкин ясулары инде сөртелгән. Алимҗан абый, бу наратка ничә ел? 350 ел. Ягъни әлбәттә инде риваятлар буенча 350 ел элек биредә татарларны шунда җирләгәннәр дигән фикер бар. Нарат чыннан да бик киң һәм ул зиратның иң тарихи ноктасы дип атарга мөмкин. Кургатай авылы караса бүгенге көндә шушы зиярат иң беренчедән каплап алынган шу забырлар белән матур итеп инде күренеп тора шушы халыклар. Монда яшәүче халыклар үзләренең әтиләренә, әниләренә хөрмәт итеп шушындай зур хезмәт күрсәткән. Инде авыл зур булуына карамастан да аянычка шушы татарлар дип әйтик инде күбесе кушма гаиләләр белән торалар. Кемнәрдер үзләре генә калган. Байкал аръягы районы инде центральный частьтан бик озак ерак булганга күрәдер дә мәгәен үзләренең телләрен әкрен-әкрен оныталар. Алимҗан абыйм, шушы менә мичтә тәмле кыймаклар пешерү өчен Татарстанда җитештерелгән кукмара табасын сезгә бүләк итәсебез килә. Зур рәхмәт. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Новокургатай авылына сөрелгән татарлар язмышы, аңа кадәр үк яшәгән төрки татарлар һәм аларның бүгенге буыны вәкилләре турында без киләсе тапшыруда сөйләшербез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Байкал аръягы крае. Ул милли көрәшкә 18 яшендә килә. Башка пәһлеваннардан өстенлегем үземне кызганмыйча шөгыльләнү һәм авыл малае булуым, яшьтән үк эшләп үсүем ди. Сүзебез Илмир Төхвәтуллин турында. Бүген ул көрәшчеләр сәхифәсенең герое. Илмир Төхвәтуллинның көрәш биографиясе 9-нчы сыйныфны тәмамлап Түбән Кама шәһәренә политехник күллияткә укырга килгәч башлана. Аңынчы сөлге тота белә идем, тик көрәш белән кызыксынуым мәктәп спорт залыннан ерак китмәде ди ул. Беренче нигезләрне әтисе Фәрит әфәнде бирә. Ул да шулай көрәшче, Сабантуйлар батыры. Ә инде Түбән Камада укый башлагач Илмир Шинник спорт комплексында Данил Галиев исемендәге көрәш мәктәбендә тренер Илнар Гәрәев җитәкчелегендә шөгыльләнә башлый. Илнар Гыйльметдин улы Гәрәев 2000 елдан Шинник спорт комплексында тренер-укытучы вазифасында. Гомум педагогик стажы 23 ел. Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы билгесе иясе. Беренче тренерым Илнар Гәрәев. Яхшы тренер дип әйтәм. Теге эшлисе килгән кешегә, балага бөтен теге серләрен өйрәтә. Вот хәзерге тренерым Вахабый Давлетшин, анда шөгыльләнәм. Бик үзенчәлекле кеше инде Вахабый, үзегез дә беләсез. Но аны аңласаң,
чемпион точно буласың инде. Да. Вакыйф Тимирша улы Дәүләтшин 1958 елның 7 декабрендә Мамадыш районының Түбән Козгынчы авылында туа. Казан дәүләт педагогия университетының физик тәрбия факультетын тәмамлый. Милли көрәштән Россия чемпионы, самбо буенча СССРның спорт остасы. Бүген Акбарс көрәш сараенда үсмерләрне татар көрәше серләрен өйрәтә. Россиянең һәм Татарстан Республикасының атказанган тренеры, Татарстанның атказанган физкультура хезмәткәре. Иң мөһиме тырышлык һәм максатың булу. Көрәшкә ничә яшьтә килсәң дә, теләгең булса, югары үрләр яулау берни тормый ди Илмир Төхфәтуллин. Үзе ул һәр көнне 2 тапкыр тренировкага йөргән. Әлбәттә, инде тормыш булгач төрле хәлләр була. Иң зур җиңү һәм үкенечле җиңелүләр дә. Иң зур җиңүем беренче тапкыр Татария отуым. Вот мин аңа бик шатланган инде. Теге әйтәләр бит инде Татария җиңү, Россиягә отбор бит инде. Россияны җиңсәң, мирга барасың дип, вот шундай бик теге истә калган. Иң теге үкенечлесе 19 елда травма алу. Чемпионат мир алдыннан травма алдым дагы, аякны сындырдым. Шунлык белән чемпионат мира юк. Үтеп китте. Менә шулай күз алдымнан. Кайгырма, Илмир, иң мөһиме исәнлек, әле күп булыр ул чемпионатлар. Әкелемдәге уңышларына килгәндә, алар аның шактый горурланырлык. Илмир Фәрит улы Төхфәтуллин 1991 елның 21 ноябрендә Балык Бистәсе районы Биектау авылында туган. 90 килограмм авырлык үлчәвендә көрәшә. Милли көрәш буенча 6 мәртәбә Татарстан, 5 тапкыр Россия чемпионы, 4 тапкыр Муса Җәлил турниры җиңүчесе, 5 тапкыр Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирын ута. Данил Галиев исемендәге турнирның 3 мәртәбә җиңүчесе, 1 тапкыр Батырлар бәйгесен ута. Парижда узган Европа сабан туенда үз авырлык үлчәвендә җиңүче, 2 мәртәбә дөнья чемпионы, милли һәм Билбау көрәше буенча Россиянең спорт остасы. Милли көрәштәге кумирлары дип якташы Илнар Әхмәтҗановны һәм Раил Нургалиевны атый. Шулай ук Раил Нургалиев белән келәмгә чыгып карау теләге барлыгында белдерде. Монсын вакыт күрсәтер. Әлегә Илмирны затлы көрәшчеләребезнең берсе 100 килограмм авырлыкта бил алышучы Булат Мусин белән еш күрәбез. Игътибар иткәнегез бардыр. Илмир булган җирдә Булат, Булат булган җирдә Илмир. Бил алышканнарын менә шушындый видеороликлар милли көрәш үрнәкләрен күрсәтүче чыгышларда гына күрергә була. Көрәштән тыш татар эстрадасында да балкып алдылар. Ләйсән Мәхмүтова башкаруындагы Ялгыш әллә язмыш җырына төшерелгән клипның төп герое Илмир. Беренче тәҗрибә клипта иң авыры бөтенләй таныш булмаган кыз белән күзгә күз карашып тору иде. 1 сәгатькә якын төшердек шул мизгелне ди. Ярышларда Илмир белән Булат авырлыклары төрле булу сәбәпле бергә түгел, шуңа безнең дуслыкка берни янамый ди Илмир Төхфәтуллин. Инде 9 ел дәвамында шулай аралашып яшиләр икән. Булат белән тоже 12 елда Акбарска килдек. Ул Булат абый группасында шөгыльләнә иде, мин Вахабида. Вот тегәндә ул бик ул вакытта бик ни түгел, бик сөйләшмәй идек. Вот аннары аның белән бардык Муса Җәлилгә. Вот, Мушелге бардык тагын, ул анда чемпион калды. Аннан соң Вахабига ул йөри башлады. Теге күчтә дип әйтәм соң инде. Шул безнең группа күчтә инде. И вот шуннан чөтә танышып киттек. Бүген Илмир Казанда яши, 2012 елда күченгән КФУның спорт факультетын тәмамлаган. Хәзер 85-нче мәктәптә физкультура укыта. Буш вакытларында чаңгыда шуа. Инде гаиләсе бар. 2020 елда өйләнгән. Көрәшкә килгәндә киләчәккә хыяллар зурдан, тик алар хакында хәзер сөйлисем килми ди. Алдан кычкырган күкенең баш авырта. Дөрес эшлисең. Уятасың килә татар рухын, бер дулатып чырларда улын. Кыл шәрифләр сызган изге юлның булыр микән күреп дәвамын. Шулай дип яза шагыйрь Рөстәм Зәкуан. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.